إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәналәр безне юктан бар кылып, төрледән-төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп торган, шушы галәмнең тәрбиячесе, хуҗасы булган Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Һәм безгә шушы хак динне алып килгән, хәләл белән хәрамны аерырга өйрәткән, җәннәт юлын бәян кылып күрсәткән сөекле пәйгамбәребезгә дә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән атнаның иң хәерле көненә Аллаһны зикер итергә дип, Аңа гыйбадәт кылырга дип җыелдык. Шушы көндә дә иң беренче үземне, аннан соң сезне тәкъвалыкка, Аллаһы Тәгаләнең әҗер-савабын өмет итеп, игелекле, хәерле гамәлләр кылырга һәм инде аның җәзасыннан, газабыннан куркып, гөнаһлы гамәлләрдән тыелырга чакырам. Һәм җәмәгать менә Коръәннең дә Фатиха сүрәсеннән кала икенче сүрә Бакара сүрәсенең иң беренче әмеренә игътибар итсәк, Аллаһы Тәгалә әйтә, Я әйюһәннәс ди, эй кешеләр ди, угбуду раббакум ди. Раббыгызга, ди, гыйбадәт кылыгыз, ди. Чөнки ул сезне дә, ди, һәм сезгә хәтлек булган кешеләрне дә, ди, бар итте, ди. Һәм нәрсә ди? Менә Аллаһы Тәгалә иң беренче шушы Коръәндәге әмерне башлады. Ничек итеп? Я юһәннәс угбуду раббакум. Эй кешеләр, гыйбадәт кылыгыз, ди, сезне һәм сезгә хәтлек булган кешеләрне бар итүче Раббыгызга, ди. Аллаһы Тәгалә монда адәм баласының төп бурычын, гыйбадәтне ассызыклады. Һәм ни өчен Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылырга кирәклеген дә аңлатып китте Бәкара сүрәсенең 22 нче аятендә. Беренче аятта, димәк, әйтте, Я юһәннәс угбуду раббакумуллази халакакум валлазина мин кабликум ләаллакум таттакун диде. Сезгә һәм сезне һәм сезгә хәтлек яшәгән кешеләрне бар иткән өчен аңа гыйбадәт кылыгыз, бәлки сез тәкъвалылардан булырсыз, диде. Һәм ни өчен соң без аңа буйсынырга, итагать итәргә, гыйбадәт кылырга тиешлеген Аллаһы Тәгалә дәвам итеп китте. Чөнки ди, Әлләзи җәгәлә ләкумул арда фираша. Иң беренче ди, иң беренче сәбәбе ди, җирне сезгә түшәк итеп кылды ди. Ягъни Аллаһның җиреннән йөрибез. Шулай бит? Аллаһның җирендә яшибез. Һәм шушы җирне Аллаһы Тәгалә безгә адәм балаларына буйсындырды, бөтен уңайлыклары белән. Һәм нәрсә ди? Вәссәмәә бинәә. Күкне ди түшәк итеп кылды ди. Түшәк. Әй, э, ялгыш әйттем, түшәк түгел, ни. Түшәм. Һәм аны йолдызлар белән бизәде, матурлык булалак. Һәм шушы түшәмнән, ягъни күктән нәрсәләр диде? Ва анзала минас самаи маан фахраҗа бихи минас самарати ризкан лакум. Шушы түшәмнән, ягъни шушы күктән ди, Шушы җиргә ди шифалы яңгырларын яудырды ди. Һәм шушы шифалы яңгырлар белән Аллаһы Тәгалә җирдән төрледән төрле, бер-берсеннән тәмле ризыклар бирде, ди. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтте, белегез, ди, мин сезгә, ди, җирне һәм күкне буйсындырдым, ди. Һәм шушы җир белән күктән, ди, сез, ди, кулланасыз. Бөтен файдалы нәрсәләрне алып торасыз. Һәм икенче аятларда карасак, Аллаһы Тәгалә кояшны буйсындырды. Һәр көнне, ди, көн белән төн алышына, ди. Менә карагыз, кеше бит инде арса име, теге әзрәк кенә теге иртәнге 6-да тормый, 8-дә торырга мөмкин, 9-да торырга мөмкин. Авыртса эшкә бармаска мөмкин, гозере бар шулай бит. Ә менә карагыз, ничә гасыр буе, ничә гасыр буе берәр көнне кояш чыкмый калганы бармы? Берәр көнне көн яктысы булмыйча калган бармы? Менә ничә гасыр уже стабильно дәвам итә. Көндә кояш та, төндә берсе дә авыртам да дими, ардым да дими, һәр көнне үз вазыйфасын үти. Чөнки Аллаһы Тәгалә әйткән, адәм балаларына уңайлык тудырган, буйсындырган. Кояш һәр көнне чыга, һәр көнне көн белән төн алышына, төн белән көн алышына. Көн эшләр өчен, төн ял итер өчен. Һәм шушы бөтен уңайлыклар тудырган өчен Аллаһы Тәгалә бары тик бер генә нәрсә таләп итте. Гыйбадәт кылыгыз, ди. Буйсыныгыз, ди. Мин бит буйсындырдым. Мин бит, карагыз, нинди җирләр, күкләр сезнең өчен бар иттем. Ә менә дөньяви мисалга кайтсак, балабызга да бит инде уңайлыклар тудырабыз, шулай бит? Ашатабыз, эчертәбез, киендерәбез. Хәзер бигрәк тә инде уф-уф итеп кенә торабыз шулай, машина белән генә илтеп куябыз, алып кайтып куябыз. Бөтен сораган алып торабыз. Бөтен нинди кирәк ягын уңайлыгын тудырабыз. Һәм үзебез дә сөйлибез бит, кара, әти-әнисе ничек бу баланы үстерде, җилдән саклады, бөтен мәхәббәтен бирде, уф-уф итеп торды. Әмма шуның хәтлек тәртипсез бала булып үсте дибез, шулай бит? Сүзен дә тыңламый инде ул аның, әйткәненә колак та салмый. Әйе, бүләген дә алып кайтмый. Ни өчен шулай дибез? Чөнки без беләбез, менә фитрабыз әйтә. Сине яраттылар икән, сиңа булыштылар икән, сиңа уңайлыкларын тудырдылар икән, син дә шундый ук җавап бирергә тиешсең, уңай җавап. Булышкан кешегә сүзен тыңларга, шулай ук ярдәм итергә, аны яратырга. Менә кешегә бәя бирә беләбез, кара ни тәртипсез, әхлаксыз дип. Әмма җәмәгать Аллаһның уңайлыкларын кулланып, Аллаһ биргән һаваны сулап, әгәр дә аңа гыйбадәт кылмыйбыз икән, без дә шушы ук тәртипсез бала кебек булабыз. Әмма ансын нишләптер бер дә уйлый белмибез. Һәм җәмәгать, менә бу җир шарында яшәвебезнең дә тик максат, төп максаты бит ашап, эчеп, көлеп, уйнап өчен генә килмәдек. Менә бүгенге көндә бөтен нәрсә корылган шушы развлекательный нәрсәләргә. Шулай бит, интернет начакта инде уен, көлке, күңел ачу, Интернетта да балаларыбыз гел я уйныйлар, я буш нәрсәләр карыйлар. Шунда бөтен нәрсә развлечение сферасында, шулай бит? Әмма Аллаһ Тәгалә бит Коръәндә әйтте, әллә сез уйлыйсызмы әллә дип, без сезне тик томалдан гына уен өчен генә бар иттек мәллә дип. Шаярып кына. Юк, җәмәгать. Без бары бар ителдек шушы Аллаһы Тәгаләгә итагать итергә, буйсынырга. Ва ма халактул җиннә вәл инса илля лиябудун. Мин кешеләрне һәм җәннәрне бары тик миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә бар иттем, ди. Һәм шушы гыйбадәт ул безнең атнага бер генә дә түгел, елга ике дә түгел, көнгә бер дә түгел, Һәр даим. Әйе, көненә биш вакыт намазны ул гына түгел. Тел белән дә, эшләгән вакытта да Аллаһны зикер итеп, гыйбадәт кылып була шулай бит. Даже эшеңә баруны гыйбадәт итеп була, әгәр дә хәләл кәсеп итәсең икән, гаиләмә хәләл ризык алып кайтам дип ниятләп чыгып китәсең икән, бар тик хәләл, алдаламыйча, төрле афераларга кермичә, Балама, хатыныма, әти-әниемә хәләл ризык алып, бу шулай гыйбадәттән китә. Чөнки гыйбадәт ул намаз, Коръән уку, мәчеткә йөрү генә түгел, гыйбадәт ул Аллаһы Тәгалә яраткан һәм риза булган сүзләр һәм гамәлләр. Аллаһы Тәгалә нәрсә ярата? Нәрсәдән риза? Сүзләргә килгәндә, хәерле сүз сөйләү, киңәш-нәсихәтеңне бирү, Аллаһны зикер итү, начарлыктан тыю, шулай ук Аллаһ Тәгаләнең яраткан сүзләре, гамәлләр, күршең белән яхшы мөгамәләдә булу, ярдәмләшү, сорады икән берәр кая илтеп кую, алып кайту, бу шулай гыйбадәтнең бер төре, әгәр дә инде Аллаһтан әҗер-савап өмет итеп эшләсәң. Һәм шуңа күрә шушы гыйбадәт ди гомерең буе булырга тиеш ди. Рәхмәтсез, тәрбиясез кеше булмас өчен. Аллаһ Тәгалә Хиҗр сүрәсенең 99 аятында әйтә, "Ва'буд раббака хатта я'тиякал якин" ди. Ягъни якин килгәнче, ягъни галимнәр әйтә, якин дигән сүз Үлем килгәнче Раббыңа гыйбадәт кыл, ди. Якын дигән сүз менә үз күзем белән күреп ышандың икән, бу якын була инде. Үз күзем белән күрсәм, менә бу скәмия дип инде шулай бит берәр кеше урындык дисә, юк бу скәмия. Чөнки күзең белән күреп ышандың, инандың. Үлем килгәч тә, кабергә кереп яткач та кеше үз күзе белән ышаначак, аһа, бу дөрес булган икән дип. Чөнки кабердә атеистлар булмаячак. Чөнки анда бөтен нәрсә наяву булачак. Һәм Аллаһы Тәгалә дә әйтте, менә шушы үлем килгәнчә хәтлек ди, син гыйбадәттә булды. Аллаһны тануда, аңа буйсынуда, аңа сәҗдә кылуда. Әгәр дә шулай эшләмәсәң ди, адәм баласы бик каты үкенечтә булачак икән. Аллаһы Тәгалә Я әйюһәлләзина аману ла тухликум амвалакум ва ла ауладукум ан зикрилла. Эй иман китерүчеләр ди, Аллаһ Тәгалә безгә әйт, мөрәҗәгать итә. Эй иман китерүчеләр ди, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанучыларга. Сезнең шушы мал җыюыгыз да, дөнья артыннан куу да һәм балаларыгыз да ди, Аллаһны зикр итүдән ди, Аллаһка гыйбадәт кылудан читләштермәсен ди. Ничек итеп мал, балалар безне Аллаһны зикр итүдән читләштерә ала? Бүгенге көндә бик шушы ике сәбәп чынлап та безне инде гафиллеккә чумдыра Аллаһны зикр итүдән. Мәсәлән, мал җыю ничек итеп Аллаһтан читләштерә? Әгәр дә намаз вакыты җитте икән, Ярар, аннары укырмын әле, аннары эшләрмен әле дип изгелекне калдырасың икән, шушы дөньяны алдыңа куеп. Намаз вакыты чыгып китә икән, димәк, син шушы эшне, шушы мал җыюны беренче урынга куйган буласың. Аллаһны түгел, шушы эшне. Яки бала белән берәр кружокка, нигә, аның берәр проблемасын чишкәндә, шулай ук намаз вакытыннан чыгардың икән, яра аннары укырмын дип, син инде шушы балаңны Аллаһны зикр итүдән, Аллаһка гыйбадәт кылудан өстенрәк куйган буласың. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә шулай ди, беренче урынга ди, мал, балалар, Аллаһ түгел икән ди, белегез ди. Ва ма яф'ал залика фа улайка хумул хасирун ди, бел ди. Алар инде ди отылучылар ди. Алар ди, нәрсә ди, хәсрәттә булачаклар ди. Чөнки һәр вакытта да беренче урында Аллаһ булганда гына сез ди уңышка ирешәсез ди. Һәм беләсезме, менә моның иң зур проблемасы Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ванфику мимма разакнакум мин кабли яти ахадукумул маут" ди. Һәм без сезгә биргән ризыклардан ди, өлеш чыгарыгыз ди. Акчадан анда, ризыктан, киемнәрдән, мохтаҗларга, авыр хәлдә калучыларга ди, өлеш чыгарыгыз ди. Ярдәм итегез, ди. Чөнки, ди, адәм фәякулю рабби ләүлә, э, әгәр дә, ди, үлем килсә, ди, кеше, ди, үкенә башлар, ди. Рабби ләүлә әхәртә әхәртәни илә әҗәлин кариб фәсәддәка вә кун минас салихин, ди. Менә ни өчен гыйбадәт кылырга кирәк? Ни өчен изгелек кылырга кирәк? Раббыбыз әйтә Коръәндә, һәрбер адәм баласына ди, әҗәл җитеп, менә үлем фәрештәсен күргәч ди, ага, бу дөрес икән дип. Күзләренә үлгән кешене күрсәк, күзләре бик каты теге ачылган була. Чөнки ул шушы хакыйкатьне үлем фәрештәсен күргәннән соң бик гаҗәпсенә, шулай бит, шаккатып кала. Шуңа да Пәйгамбәр саллаллаху күзләрне йомып куярга кушты теге үлгән кешеләрне. Чөнки моңарчы күрмәгән нәрсәне күрәчәк ул һәм куркып калачак. Һәм шул вакытта хакыйкый иман әһеле генә ла илаһ илляллаһ дип әйтәчәк. Һәм менә шушы әҗәл җиткәч, шушы кеше ди нәрсә ди, үкенә башлар. И Раббым, тагын әзрәк кенә кичектереп торсаң иде шушы үлемемне. Һәм нәрсә дип үкенер? Сериалны карап бетермәдем дипме? Пристроемны салып бетермәдем дипме? Ял итергә барып кайта алмадым дипме? Әйе. Акчамны туплап бетереп бүлешеп чыкмадым дипме? Әй юк. Менә без әһәмиятле дип уйлаган бу дөньяда көне төне шуның белән уйлап йөрибез ич инде шушы гел дөньяны гына кайгыртып ахирәтне уйлап. Шушы үлем түшәгендә ди әҗәл килеп җиткәч ди адәм баласы үкенер ди нәрсә дип? Фәасаддак вә кун минәс-салихин. Бирми калган сәдакаләремне бирер идем, ди. Һәм кылмый калган изгелекләремне кылып, шушы гыйбадәт кылучылардан, игелекле гамәл кылучылардан булыр идем дип үкенер, ди. Һәм әйтә, Вә лән юәххираллаһу нәфсән изә җәә әҗәлүһә. Әмма бер кешенең дә әҗәле кичектерелмәс ди. Бер кешенең дә. Менә әле бер тормыштан шундый бер ни булды? Бер ике атна элек Түбән Камага сәфәргә барырга тиеш идек. Бер кардәш белән инде. Шулай сөйләштек. Иртәнге 8-дә килә, ни диде. Иртә белән яза. Кардәш ди, бүгенге сәфәр отменяется ди. Менә ди бер тетрәндергеч хәл булды ди. Кичә генә ди, ястү намазыннан соң ди, мәчет каршында ди, кардәш белән сөйләшеп торган идек ди. Ястү намазыннан бер сәгать сөйләшеп тордык ди. Әле яши ди, 66-да гына. Аллаһ Тәгалә гөнаһларын ярлыклап җәннәт түрләренә кертсен. Бик яхшы кардәше. Кызык бит. Ястү намазыннан соң шушы кыямәт көне турында, үлем турында, тәкъдир турында, бүгенге көннең язмыш турында, кайчан китәсен бер Аллаһ кына белә инде дип, шулай итеп ястү намазыннан бер сәгать сөйләшеп тордык ди шушы Тәкъдир, үлемнәр, кыямәт көне турында. И нормально теге в позитивный ноте инде күтәренке кәеф белән өйгә таралыштык ди. Эй, иртәнге биштә ди, звонок ди. Ай. Нәрсә? Тромб. Шартлаган шулай бит, скорый килгән. Әле скорыйда, әлхәмдулилла, кардәш булып, ла илаһа иллаллаһ, ла илаһа иллаллаһ дип әйтеп, әлхәмдулилла, ла илаһа иллаллаһ әйтеп инде Аллаһ хозурына күчкән. Белеп булмый. Менә буквально ике атнада үзебезнең кардәшебез мәчеткә йөри тора. Япь-яшь, 66 яшь. Тоже планнар белән шалтыраталар. Анда бер кардәшебезгә, ну, әзрәк кенә күмү белән нитә алмыйсыңмы, шушы кардәшебез э, үлеп китте. Ничек инде үлде? Миңа бит бүген иртәнге 8-гә эшкә килергә тиеш иде. Ну, нәрсә ремонтлап бирергә тиеш иде, булган кеше иде инде. Ничек инде миңа бит сөйләштек, бүген киләм диде бит, ничек үлде ди. Менә без кылабыз планнар, тегене эшлибез, мондый. Но бездән тормый бит җәмәгать. Беребез дә кулыбызга билет тоттырмады. Син 70 ел, 80 ел, бүген иртәгә все. Үлем куркыныч түгел. Курыксан да курмасын, курыкмасын да үлем килә. Куркыныч нинди халәттә без анда барабыз. Әйе. Капчыгыбыз тулганмы? Намазлар, уразалар, сәдакалар, Коръән уку, зикер белән. Үзебездән соң эз калдырдыкмы? Без кабердә ятканда да әҗер килеп тора торган эзләр бармы? Без кабергә кереп ятканнан соң да безнең өчен кулларын күтәреп, "И Раббым, әтиемне, әниемне, әбиемне, бабаемны гафу итсәң иде, кичерсәң иде" дип, шушындый эз калдырдыкмы, шушындый балалар тәрбияләдекме? Яки инде хайваннар гына калдырдыкмы? Ашап, эчеп, күңел ача белгән генә. Әче, ну хаклык. Ай, авыр ишетергә, ну дөреслек. Җәмәгать хаман саен биеп җырлап, күңел ачып кына яшәп булмый. Әз булса да җитди сорауларга җитди җаваплар эзләп һәм шушы җавапны табып, шуның белән яшәргә дә кирәк. Гел рәхәт кенә эзләп түгел. Бу дөньяда рәхәттә яшәү ничек авыр, җәннәткә керү, Аллаһның ризалыгын алу тагын да авыррак. Әйе, әзрәк кенә инде нәфесне дә тыя белергә кирәк. Әзрәк кенә инде гыйбадәт авырлыгына да сабыр итә белергә кирәк. Вакытлыча дөньяда да ничек авыр, шулай бит? Тәмле ашыйсың килсә дә, зур йортта торасың килсә дә, эшләргә кирәк, башыңны эшләтергә кирәк, бик күп йөрергә кирәк, хәрәкәт кылырга кирәк, шулай бит? Ә без уйлыйбыз менә мәңгелек Аллаһның рәхмәтенә ирешергә, мәңгелеккә шулай җиңел генә атнага бер килеп, яки көнгә бер сәҗдәгә генә куеп, юк, җәмәгать. Әле көнгә биш тапкыр башыңны сәҗдәгә куеп та уйлыйсың, мин лаеклы микән дип. Шуңа күрә җәмәгать нәрсә ди? Адәм баласы ди үкенер ди. Шуңа күрә Алла субхана ва тааля әйтә нәрсә ди? Фәзкуруни әзкуркум вашкурули ва ла такфурун. Бакара сүрәсендә шулай 152. Мине ди һәрвакыт истә тотыгыз ди. Мине һәрвакыт зикр итеп торыгыз ди. Һәрвакыт. Бисмилла, әлхәмдулилла. Аллаһ теләсә эшләрмен. Аллаһ исеме белән башлыйм. Әлхәмдулилла. Раббым сиңа мактау, синең ярдәмең белән эшләп чыктым. Менә шулай итеп һәрвакытта Аллаһ булса, мин мин түгел, мин эшләдем, мин булдырам, мин барам дип түгел, һәрвакытта Аллаһ теләсә. Аллаһ бирса эшләрмен дип. Мин дә сезне истә тотырмын ди. Догаларыгызга җавап бирермен, сезне саклармын, сезгә булышырмын. Вашкурули һәм шөкер ит һәр вакытта да биргәненнән канәгать булды һәм көферлек кылмады, канәгатьсезлек күрсәтмәде. Алла Субхана ва Тааля әнә барчабызга да шушы аятлар белән инде гамәл кылып яшәргә насыйп итсен иде. Вакыт-вакыт менә гыйбадәтне белсәк тә шулай искә төшереп торырга кирәк. Чөнки без хайваннар түгел, хайваннар гына ашыйлар, эчәләр, шулай бит. Ә без инде адәм балалары, без ни өчен кем безгә шушы ашау ризыкны биргәнне? Әле мәчегә дә, эткә дә ашарга бирсәң, койрыгын селкетеп рәхмәт әйтә, шулай бит? Сырпалана синең янында, шулай бит? Даже хайван да үзен ашатучыга рәхмәт бирә. Ә без Аллаһ Тәгалә ризыгын көне-төне ашыйбыз. Шуңа рәхмәт итеп, көненә биш тапкыр сәҗдә кылып, әлхәмдүлилләһ дә кайбер вакытта әйтергә онытабыз. Кайбер вакытта ашап китәбез, әлхәмдүлилләһ, шөкер Раббым, шушы синең ризыгыңны ашадым дип онытып җибәрәбез җәмәгать. Шуңа күрә әзрәк кенә гафиллек йокысыннан уянып, кем безне бу дөньяга китерде, кем безгә ризыгын бирә, кем безгә суын, һавасын бирә, шуны онытмыйча, һәрвакытта да зикер итеп, тел белән дә, күңел белән дә, гамәлләр белән дә Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтле булып, гыйбадәтле булып яшәргә Аллаһы Тәгалә насыйп итсен. Әкулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва ләкум мин кулли зәмбин фә иннәһу хуәл гафурур рахим.